кеше инде татар теле белгән кеше, Украина кире алмый инде, югары белем алмый дип, бөтен кеше менә тыңлау буенча ишетү буенча шулай инде. Менә татарча сөйләшергә татар телен югалтмадым, татар телендә сөйләшә телим менә, балаларны сөйләштерә без тырышабыз инде. Казакстанда үстем менә, без өйдә гел татарча сөйләштек. Капкадан чыктык, конечно, без сөйләштек, русча инде. Ничек саклап калырга телне? Укытырга кирәк инде. Өйрәтергә кирәк балаларны. Балаларны өйрәтергә, үзебезгә сөйләшергә. Ягъни гаиләгә әйләнеп кайтаймы? Әйе, һәммә гаилә белән бәйле инде барысы. Татар телен саклап калып була. Татар кешеләре үзләренең балалары белән татарча сөйләшкән чиракта өйләрендә. Иде татар кешеләре балалар белән русча сөйләшә икән, безнең татар теле югала. Хәзер барысы кеше русча гына сөйләшә инде. Бүтән кешеләр инде шул русча телендә бара. Шуңа күрә актуальны югала инде ул. Саклап була шулай без теләгән өчен генә. Нинди чаралары бар саклап калуның? Без теләк генә. Күпләр үзләренең татар икәнлекләрен дә яшерәләр әле. Даже менә олыгаеп беткән әбиләрдә бу оныклары белән вата сындыра русча сөйләшәләр инде. Менә ул мине тоже беренче вакытта шуны да китереп куя, мин әбиләргә даже замечание да ясыйм. Ник алай итеп русча сөйләшәсегез оныкларыгыз белән дип. И бала-чагаларның садикларда, мәктәпләрдә күбесенчә урысча, күбрәк өйдә инде татарча сөйләшергә кирәк балалар белән. Алар урамда урыс телен болай да яхшы өйрәнәләр. Самое главное өйдә татарча сөйләшергә кирәк. Шулай дип уйлыйм. Шул татар телен кире кайтарыр өчен шул күбрәк татарча сөйләшергә, татарча күбрәк тапшырулар алып барырга кирәк. И бер бит инде башлаганнары, чтобы җитәкчеләр дә безнең татар телендә күбрәк сөйләшсеннәр дип. Шәймиев, по-моему, айтып чыккан яны, чтобы алар да өйрәнсеннәр татарча и үзләренең эшчеләр белән татарча сөйләшергә дип. Менә шуны кертсеннәр яңадан. Ничек тә истән башлана бит инде ул. Истән җитәкчеләр тотынсалар татарча сөйләшергә, аларның эшчеләре, хезмәткәрләре дә татарча сөйләшәчәкләр. Шулай дип уйлыйм мин. Шулай итсәк кенә татар телен яңадан кайтарып булырдыр. Фәкать урыс телендә генә укытырга тырыша бит инде институтларда. Шуңа күрә ул актуальлыгын югалта бара. Өйдә дә татарча сөйләшмиләр, шул урысчага өйрәнсеннәр балалар дип, һаман укырга кергәндә җиңел булыр дип, менә шундый инер белән урысча гына өйрәтәләр инде. Актуальлыгын шуң буенча югалта дип уйлыйм инде мин. Аннан соң татар телен онытмас өчен сәйктән балалар белән татарча, хәтта өйдә татарча сөйләшсәң дә алар татар телен онытмыйлар. Беләләр татарча. Балалар белән аралашам. Әйе. Менә шул дип уйлыйм инде. Дин дәресләрендә китсәләр әйбәт булыр инде, мәктәпләрдә кичкенәдән дирәк динне белеп үссәләр, ул бит ныграк беләләр. Менә хәзер картайгач кешеләргә авыррак өйрәнергә, кешеләр омтыралар өйрәнергә. Менә мәктәптә ук кичкенә яшьтән үк булса, ул бигрәк тә яхшы булыр дип әйтәсем килә инде минем. Әйе, татарча сөйләшеннәр, күбесе бөтен халык татарча сөйләшеннәр. Татар халкы да русча сөйләшә, алай сөйләшмәсеннәр. Менә хәзерге вакытта татар теле, татар балалары, татар теле нидә мәктәбендә укыйлар да, урыс теле институтларга кереп укый алмый дип уйлыйлар, кайбер ата-аналар. Ул бит инде алай түгел. Татар телен белсә, ниләрне, математиканы белсә, ниләрне белсә, инде ул урыс теленә дә керә, урыс мәктәпләрендә, институтларда укый, ниләрдә дә кереп укый ала дип уйлыйм мин. Менә әти-әниләрендә күбесенең фикерләре хәзер менә шундыйга кайтып кала менә. Өйдә урысча сөйләшәләр, бала белән ул гаиләдә татар сөйләшмәгәч, татар теле бетүгә таба бара дип уйлыйм. Аның иң күтәрүче менә безнең әйтүгә җитмичә, ул хөкүмәт башлыкларында ниләр кирәк, татар теле менә иншалла бар татар мәктәпләре, нигә беттеләр менә? Бана укырга бирмиләр, татар бер гимназия бар булган, шундый белгәнчә. Менә нәрсәгә дип әйтә. Әти-әниләренә кирәк, хөкүмәтнең ярдәме кирәк, инде татар кайбер авылларда апшы мәктәпләрдә бетә дигән, онсы да Ниң дөресен әйткәндә инде менә татар теленә игътибар җитми, укытучылар да җитми дип кайбер ялганнар институтларда хәр чыгаралар ва татар теле белгечләре дигәс. Дөнья күлем
Безнең кыйбат Татарстанда да. Менә чит илләрдә яшәгәннәр татарча сөйләшәләр, тел бетми ди. Анда гаиләдә игътибар балаларга күп, менә унтмасын әтиән телләр унтмасын дип өйрәтәләр. Менә Татарстанда андый ни бик күзәтелми. Менә мин әтиәннәргә әйтәм килә, илләрендә татарча сөйләсеннәр, балаларын татарча өйрәтсеннәр. Дингә килсеннәр, динне итсеннәр. Менә шундый минем фикерем.